إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә үзенең гаделлеге белән кемне дә булса хак юлдан яздырса, аны беркем дә бүтән туры юлга күндерә алмас. Аллаһ Раббыбыз үзенең рәхмәте белән кемне дә булса туры юлга чыгарса, аны беркем дә бүтән адаштыра алмас. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мусульман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, без сезнең белән бүген Рамазан аеның 4нче көненә кердек. Рамазан айы килә иде генә, инде менә башланды, инде менә 4нче көне, 1нче җомгасы булды. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз безгә бу айда булай ди: "Я айюхаллазина аману, кутиба алейкумус сияму кама кутиба алаллазина мин кабликум лааллакум таттакун". И иман китергән бәндәләр, сезгә кадәр яшәгән кешеләргә фарыз ителгән кебек, сезгә дә ураза фарыз ителде, бәлки тәкъвалы булырсыз дип әйтте. Һәм шуңа күрә Рамазан айы безнең өчен ул тәкъвалыкны, изгелекләрне һәм инде нинди дә булса гыйбадәт төрләрен, изгелек ишекләрен, изгелек гамәлләрен күп итеп эшләү вакыты булып санала. Һәм ураза тоту, мөхтәрәм җәмәгать, ул безгә, әгәр дә без ихласлы рәвештә уразаны тотсак, ул бездә тәкъвалыкны булдыра, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм тәкъвалык ул үзеннән үзе барлыкка килми. Тәкъвалык син теләдең, син булай гына эшләдең дә, ул синдә, җаныңда, йөрәгеңдә, күңелеңдә барлыкка килде дигән сүз түгел. Тәкъвалыкны булдырыр өчен шулай ук кеше үзе сәбәпләрен кылырга тиеш. Үзе тырышлык күрсәтергә тиеш. Агач астында ятып, алма пеш, авызыма төш дип әйтеп кенә җәмәгать, алай дөрес түгел, ул безнең юл түгел. Бер сәбәп кылмыйча, башкаларга ышанып яки көтеп, нинди дә булса мөгъҗизаны көтеп яту, ул җәмәгать динебезнең юлы түгел. Һәм андый кешеләр сәбәп кылудан һәм нинди дә булса тырышлык күрсәтүдән инде мәхрум калган кешеләр, алар гомерләре буена бәхетсез булганнар. Һәм Аллаһ Тәгалә Куръанда әйтә: "Инналлаһа ла югаййиру ма биқаумин хатта югаййиру ма би анфусихим".
Аллаһ Тәгалә әйтте, дөреслекте Аллаһ ди, кешеләрнең үз-үзләрен үзгәртмичә, Аллаһ аларны үзгәртми дип әйтә. Кеше үзе беренче адымын атламыйча, үзе тырышлык куймыйча, аңа нинди дә булса үзгәрешләр, нинди дә булса өстенлек, нинди дә булса хәерлелек, игелелек килмәс диелә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, ул динебезгә генә кагылмый, ул хәтта безнең дөньяви эшләребезгә дә кагыла. Аллаһ илчесе Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кеше ризыгының иң хәерлесе үз кулы белән кәсеп итеп ашаганысы. Һәм Дауд пәйгамбәр ул үз кулы белән кәсеп итеп ашый иде дип әйтә пәйгамбәребез. Һәм шуңа күрә кулларын кәсеп итә алырлык килеш, бәлә казаларсыз килеш, кешеләргә салынып, алардан көтеп йөрү ул һич тә ярамый торган бер гамәл булып тора. Һәм дөньяви гамәлләрдә бу кирәк булган кебек, гыйбадәттә дә, изгелектә дә, ахират гамәлләрендә дә ул җәмәгать безгә тиешле. Әгәр дә үз-үзеңә тырышлык күрсәтмәсәң, әгәр дә нәфсең белән көрәшмәсәң, иманың үзеннән үзе артмый. Иманың үзеннән үзе ныгымый, тәкъвалыгың артмый. Сәбәбен кылып, изгелекләрдә шайтан вәсвәсе белән көрәшеп, шул вакытта гына югары дәрәҗәгә, тәкъвалыкка ирешергә була. Һәм Рамазан айы безгә бу айда бик күп изгелек ишекләрен ачты. Аллаһ илчесе әйтә, Рамазан айы җиткәч, җәннәт ишекләре ачыла ди, җәһәннәм ишекләре ябыла. Һәм шайтаннар богаулана. Галимнәребез бу хадисне аңлатканда әйттеләр, Рамазанда изгелек кылу җиңеләйтелә, бәрәкәте була. Изгелек эшләргә кеше омтылып тора. Намазы булсын бу аларның, таравих намазлары булсынмы? Кеше көненә яки төненә 1 сәгать кенә түзеп тора. Сәгать ярым. Менә безнең мәчетебездә дә 1 җүз укыйлар таравихта, шулай бит? Һәм сәгать ярымда бетә, тәмамлый. Әмма ләкин аның әҗере нәрсәдә? Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә дип әйтә? Кем имам белән төнлә шушы намазны башкарса һәм имам турып киткәнчегә хәтлек аның белән бергә намазны башкарса, төне буена укылган кебек әҗер язылыр дип әйтә. Таравихка килде, ястүсен укыды. Сөннәтләрен, таравихны башкарды. Һәм витрны да китми, калдырмый, 20 булды, кайтып укыйм өйгә дип әйтми. Витрны да имам белән бергә укыса, төне буена басып торган кебек булыр. Кайда бирелә мондый скидкалар, мөхтәрәм җәмәгать? Кайда бирелә мондый җиңеллекләр? Рамазанда без ураза тотабыз, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ ризалыгы өчен ураза тотуыбыз. Яки күңелебез йомшарып, үзебез инде юмартлыктан садака бирсәк, садакалар тапшырсак, бу да җәмәгать Рамазанда башкарыла торган изгелекләрнең бер юлы. Сахабалар әйтәләр иде, Рамазан айы җиткәндә дип әйтә пәйгамбәребез ди, ул яңгыр алып килә торган җилдән дә юмартрак иде дип әйтә. Чөнки шүлдә, гарәп илләрендә, анда безнең шикелле теге яшеллекләр, ниләр юк, елгалар бик әс анда. Һәм яңгыр килгән сайын ул зур бер бәрәкәт, зур бер бәхет итеп кабул ителә иде. Һәм әгәр дә җил чыкса, инде теге күкләр, болытлар җыела башласа, яңгыр явырга әзерләнсә, алар бик каты сөенәләр иде. Менә Аллаһ илчесе изгелектәр кылганда, нинди дә булса хәерле гамәлләр кылганда, ул менә шушы җилдән дә юмартрак иде дип әйтелә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә изгелек ишекләре алар бик күп. Хәтта кардәшеңне елмаеп булса да каршы алу, бу да садака булып саналыр дип әйтелә хадисләрдә. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, үзеңнең тирә-ягыңдагы кешеләргә әдәп, әхлаклы, мулаем күренешең, аларны сөенеп каршы алуың, алар белән яхшы мөгамәләдә булуың, ызгышмау, талашмау, ул да җәмәгать бездән таләп ителә торган Рамазан айында, һәм Рамазаннан соң тышта булырга тиешле бер гамәл. Һәм менә, әлхәмдүлилләh, мәчетләрдә ачык киләбез, намаз укыйбыз, таравихлар башкарабыз. Кайсы бер мәчетләрдә авыз ачтыралар, ифтарлар була.
Кешеләр килә, дуслары белән җыелалар, баралар, авыз ачалар, ашыйлар, кире мәчеткә керәләр. Яхшы. Ләкин бу җәмәгать безнең вакыт үткәрүебез гаиләбезгә тәэсир итәргә тиеш түгел. Гаиләбездәге хатыныбыз белән мөнәсәбәткә ул зыян китерергә тиеш түгел. Аллаһ илчесе ул җәмгыятьтә дә бергә булды. Дуслары белән, якыннары белән дә бергә булды. Әбу Бәкер, Гомәр, Госманнар белән бергә булды. Шуның белән бер рәттән ул хатыннары белән дә бергә булды. Аларның күңелләрен күрергә тырышты. Алар белән сөйләште. Һәм Гайша анабыз былай дип әйтә. Гайша анабыз Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләрен китерә. Пәйгамбәребез әйтте: "Сезнең арагызда иң яхшылары үз гаиләләренә яхшы булганнары. Һәм сезнең арагызда үз гаиләмә иң яхшысы мин", дип әйтте Пәйгамбәребез. Һәм шуңа күрә менә кайсы бер вакытта кызганыш, кардәшне күрәсең, мәчеткә килә, елмая, ачык, нәрсә генә сорама, ул сиңа ярдәм итәргә ашыга. Ләкин әгәр дә өенә кайтса, өендә хатына карата дорфа, тупас, кышкыра, күңелен күрми, ашаганнан соң рәхмәт дип тә әйтә белми торган кешеләр бар, мөхтәрәм җәмәгать. Мин инде хәзер кул күтәрүчләр турында әйтеп тә тормыйм. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям хатыннарына гомергә бер тапкырда кулларын күтәрмәде. Бер кашанда үзенең несогласиесен, үзенең ризасызлыгын кул күтәреп белдермәде, сөйләште, аңлатты, дәгъват кылды, вәгазьләде. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, ислам динендәге галимнәребез әйтәләр, гаиләңә, син җәмгыятьтә ничек яхшы булсаң, гаиләңә дә шулай яхшы булырга, омтылырга тиешсең. Һәм Әл-Әсвәд исемле бер галим Гайша анабыздан сорый: Аллаһ илчесе өендә булганда нишле иде дип әйтә. Нәрсәләр башкарга иде дигәч, Гайша анабыз әйтте, ул ди гаиләсенә өй кирәк яракларында ярдәм итә иде дип әйтә. Кирәк булса казагын кагыргамы, безнең бүгенге көндәге аңлавыбыз белән. Кирәк булса мәсәлән җыештыргамы, кирәк булса табак савытта җыярга. Субханаллах. Бу ирлек дәрәҗәсен киметми торган әйбер. Ул хатынның күңелен күтәрә торган бер әйбер. Нинди дә булса бер ярдәм, бер кемдә галимнәребез арасында, сахабаларыбыз арасыннан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям это не мужское дело, это я не должен, это не буду дип әйтмәде, мөхтәрәм җәмәгать. Гаиләләре белән күркәм рәвештә яшәделәр. Һәм Гайша анабыз әйтә, инде намаз вакыты җитсә, мәчеткә намазга чыга иде дип әйтә. Менә бүгенге Рамазан аенда да, әлхәмдүлилләh, мәчеткә киләбез, таравих башкарабыз, ифтарлар авыз ачабыз. Ләкин көннәрнең берсендә хотя бы гаилә белән бергә авыз ачарга бүлеп куйыгыз вакытларыгызны. Хатыннарыгызның да күңелләрен күрегез. Бәлки көннәрнең бер көндә бергә таравих уку да, ул да зыян итмәс. Ул да җәмәгать намазы булып санала. Әгәр дә китапларны ачып карасагыз, ике кеше башкарылган намаз ул җәмәгать намазына тиң. Һәм әгәр дә хатыныгыз буйга икән, хатыныгыз борчыла икән, һәм инде теге юксына икән, бер көн бүлеп бир аңа, күңелен күр, таравихны бергә укы. Бәлки ул синең тормышыңның шушы ир белән хатын арасын ныгытыр һәм сезнең инде тормышыгызны тагын да яхшыртыр. Шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ илчесе үзенең күршеләре белән яхшы мөгамәләдә булды. Күршеләренә дә изгелек күрсәтте. Һәм безгә дә моны әйтте. Пәйгамбәребез әйтә: "Кем Аллаһка һәм кыямәт көненә иман китерсә, үз күршесенә зыян салмасын", дип әйтә. Һәм икенче бер хадистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кем Аллаһка һәм кыямәт көненә иман китерсә, үз күршесенә юмартлык күрсәтсен", дип әйтә. Бүгенге көндә ни кызганыч. Бүгенге көндә кайсы бер күршеләр бер-берсе белән бүреләр шикелле яшиләр. Ни сәлам, ни калам, ни хәл сорашу юк, ни хәтта елмаю юк. Еллар буена бергә яшәргә мөмкиннәр, аралары начар. Менә бигрәк тә бу безгә кагыла, мөхтәрәм җәмәгать. Намаз укучы мусламаннарга кагыла. Ни өчен? Күп кенә вакытларда без башкаларны дингә керүдән, исламга керүдән, намаз укый башлаудан, изгелеккә якынаюдан нәкъ без үзебез тиеп торабыз. Үзебезнең көләш йөзебез юк. Елмаймыйбыз. Аларга яхшы сүз белән эндәшмибез. Нинди дә булса, теге үзара күршеләрский, по-соседский, әйме, мөгамәләбез юк. Бүләк бирүме, бәйрәм белән котлаумы, нинди дә булса, теге уразага ите булса, мәсәлән, бер коймак хотя бы кертүме, мәсәлән, юк бездә улай.
Һәм шуңа күрә менә үзебезнең мөгамәләбез кешене тыеп тора. Үзебез әз генә bir adım alga atlасак, елмайып хотя бы исәнләшсәк кенә, ул вакытта күршләргә дә бик яхшы тәэсир булыр иде. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Берегез дә иманы тулы булмас, әгәр үзенә теләгәнне кардәшенә дә теләмәсә" дип әйтә. Һәм менә бу мөхтәрәм җәмәгать, бу хадис кардәшеңә генә түгел, хәтта күрше хакында да килде. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Аллаһ кулының иманы камил булмас, әгәр күршесенә дә үзенә теләгәнне теләмәсә." Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларга: "Нинди дә булса эш эшләсәң, ризык пешерсәң, күршеләргә җитеп итеп пешер" дип әйтә иде. Пәйгамбәрбез әйтте: "Эй Әбу Зар", монда инде Әбу Зар әл-Гифари исемле бер сахабага мөрәҗәгать: "Эй Әбу Зар, әгәр савытка салып аш пешерсәң, аның шул пасын арттыр" ди, һәм күршеңә дә бүлеп бир дип әйтә. Һәм шуңа күрә бу изге Рамазан ае да, мөхтәрәм җәмәгать, үзебезнең холкыбызны яхшыртырга, гаиләбез белән, хатыныбыз белән, туганнарыбыз, күршеләребез белән араларны яхшыртуга китерсен, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм ураза, Рамазан ае безнең өчен аш тору гына булып калмасын. Әйе, ураза нәрсә ул дип сорасагыз, әлбәттә, ураза тоту таң атканнан алып, начиная с утренней зари, таң атканнан алып, кояш байганчыга хәтлек ашау-эчүдән, җинси мөнәсәбәттән тыелып туру дип әйтәләр галимнәр. Рамазан аенда тотырга тиешле, фарыз булган гамәл, шул вакытта син ашамыйсың, ичмисең һәм уразаны боза торган гамәлләрдән сакланасың. Ләкин уразаның хикмәте моның белән генә тәмамланмый. Синең ашказаның ураза тоткан кебек, синең колакларың да ураза тотырга тиеш. Ашказаның ураза тоткан кебек, күзләрең, авызың да бигрәк тә ураза тотырга тиеш, мөхтәрәм җәмәгать. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә бик зур кисәтү күрсәтте. Пәйгамбәрбез әйтә: "Кайсы бер ураза тотучының кәсеп иткән нәтиҗәсе, итог некоторых постящихся, это только лишь голод и жажда" дип әйтә. Пәйгамбәрбез бары тик ачлык һәм сусау гына дип әйтә. Ни өчен? Аның ашказаны уразада, ә калган бөтен әгъзалары уразада түгел. Нәрсә эшли ул? Ул кешенең гайбәтен сатырга мөмкин, төрле бузык сүзләр сөйләргә мөмкин, Аллаһ Раббыбызның ачуына илтә торган нинди дә булса шакшы сүзләр әйтергә мөмкин. Күзләре ураза тотмый, теләсә кая карап аңкайып йөри, колаклары ураза тотмый. Колаклар, мөхтәрәм җәмәгать, кайсы бер вак кешеләр үз колакларын чүп чиләкләре белән бергә тиңләделәр. Любой кеше килеп пешрагын сала да, ул шуна җыеп куя, тыңлый, колагын сала. Икенче бер кешесе җин пешрагын салып китә дә, ул сала, тыңлый, һәм колаклары нәрсәгә әверелде? Чүп чиләкләренә, җин пешракны җыя торган әйберләргә әверелде. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, колакларыбызны да сакларга тиешбез, һәм шул вакыт иншааллаһ уразаларыбыз да кабул булыр. Һәм ахыр сүземдә әйтәсем килә, бер вакытны Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалардан сорады: "Атадруна мал муфлис?" Сез беләсезме, кем ул банкрот дип әйтте. Сахабалар әйттеләр: "Әйе ди, банкротлыкка чыккан кеше ди, ул бер тиенсез калган кеше" дип әйтте. Аның динары да юк, аның дирхәме дә юк, аның бүгенге көндә доллары да юк, евросы да юк, сумы да юк, тиене дә юк. Полный банкрот, полный ноль. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Юк ди, ул банкрот түгел." Кем банкрот, кем хакыйкый ахирәттә булачак банкрот кем ул дип әйтә? Ул кыямәт көнне килер намазы белән, килер уразасы белән, килер зәкаты белән. Нәрсә дип карагыз Пәйгамбәрбез? Ураза тоткан ди, намазларын башкарган ди, зәкатларын тоткан ди, ләкин барыбер кутылмаган, барыбер банкротлыкка чыккан, барыбер туздырып бетергән бүтән изгелекләрен ди. Һәм шуның белән бер рәттән ул ди, берсен сүккән, икенчесенә яла яккан, өченчесенең малына кергән, һәм моңа суккан, моның канын агызган ди. Һәм нәрсә эшләр ди? Кыямәт көнендә тегеләр килә башларлар дип әйтә. Кемне ул рәнҗеткән? Һәм әҗерләрен ала башларлар ди. Һәм әҗерләре моның биткәч, бу кешенең әҗер саваплары биткәч, аның үзләренең гөнаһларын моңа үя башларлар ди. Һәм шул хәтле гөнаһларны үярләр ки,
бу кеше ди җәһәннәмгә төшеп китәр, дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә кеше харамнардан сакланмаса, әгәр дә кеше тән әгъзаларын сакламаса, уразалы килештә банкротлыкка очрау мөмкин. Әйе, без ризыктан Рамазан аенда 30 көн буена тыелабыз, ләкин харамнардан тыелу, харамнардан булган ураза, тән әгъзаларыңны гөнаһлардан саклау, ул ел дәвамында, мөхтәрәм җәмәгать. Ел дәвамында бер туктамыйча һәр вакыт дәвам итер. Һәм инде, мөхтәрәм җәмәгать, менә әйткәнемчә, бүгенге көнебез 4нче көн, уразаның 4нче көне Рамазан аеның, һәм күз дә ачып йомырлык сизмәссез әйме, Рамазан ае үтәр дә китәр. Кыямәт көне алдыннан вакыт шул хәтле тиз уза башлар ки, хәтта бер ел ай кебек узыр ди, бер ай атна кебек булыр ди, һәм бер көн хәтта бер сәгать кебек булыр ди, һәм бер сәгать йомышканы ут ягып кабызган шикелле тиз генә үтеп китәр дип әйтә. Һәм бу кыямәт галәмәте. Һәм шуңа күрә Рамазан аеның һәрбер көнен кулланыйк. Һәрбер көнен изгелектә башкарыйк, изгелектә үткәрик. Һәм инде үзебез дә, мөхтәрәм җәмәгать, ошбу айда тәкъвалыкка омтылыйк. Бу безнең өчен иң файдалы, иң зур, иң изге булган ай. Бу айның әҗереннән дә мәхрүм калсак, инде калган айларда ничек исән калырбыз микән? Аллаһ Раббыбыз һәммәбезгә дә бу айларны изгелектә үткәрергә насип әйләсен. Аллаһ Раббыбыз һәммәбезнең дә тырышлыкларыбызны арттырсын һәм кылган гамәлләрне кабуллардан калсын. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.